Ә менә бүген инде нишләптер бик озак электр булмады. Иртәнге 10-нан 16 сәгатькә кадәр булмады электр. Шәһәр читендә булгач, монда якындагы авыллардан килеп сөт саталар, эремчекләр саталар, майлар. Эремчек сатып ала идем шул хатыннан моннан. Ул инде шундый борчылып сөйли инде. Әнә шул бу массированная атака булгач, ул әйтә, кусками, кустами люди валяются, ди, кустами, кустами ди. Инде кешеләргә инде анда да эләккәндер инде. Аларны өзелеп теге аякларын ниләре шунда аеры яталар дип сөйләп маташа. Менә анысы куркыныч инде андый хәлләр. Урамда кечкенә кибетләргә аларга җайлырак инде. Шунда инде суга да чират иде, ипигә дә чират булыр шул үткән чәршәмбедә. Ну, барыбер бит инде халык бу кыенлыклар булса да, ул инде ничек әйтим, түзәрлек. Барыбер алар РФга инде баш ияселәре килми. Зарланмыйлар дип әйтәм инде. Менә әйтергә без бирелсәк, риза булсак, Путин условияләренә удобстволар булыр иде дип, андый сүзләр сөйләгәннәре юк. Аннан мин ватсапта Казандагы бергә укыган кызлар белән алыша идем. Ничектер берничә язма җибәргән идем ватсап аша. Берсе әйтә, Ай, я политикой не интересуюсь, дип әйтәләр. Алар инде менә үзләренең карашларын әйтергә теләмиләр. Ничек политика не интересует? Менә ирләрен, улларын җибәрсәләр инде монда сугышка, уже заинтересуются. Менә алар катнашырга, үзләренең фикерләрен әйтергә теләмиләр. Мәйдан бар шундый кешеләр.